Assalamu алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сезне сүз эчендә хикмәт бар тапшыруында мин Резида Салахова сәламлим. Бүгенге тапшыруыбыз Б хәрефенә багышланачак. Әйдәгез, башлыйбыз. Базар сүзе фарсыча борынгы бах һәм зар сүзләреннән. Бах яшелчә дигәнне, зар нәрсәдә булса җыелып торган урын дигәнне аңлата. Базар сүзе инглиз, француз, немец, португал, испан һәм башка бик күп Европа телләренә дә кергән. Көнчыгыш базарларында, мәсәлән, китаплар, дини әдәбият, кыйммәтле әйберләр, затлы тукымалар, парфюмерия базар мәчете ишегенә якын урнашкан. Көньяк Болгариядә 14нче гасырда барлыкка килгән Пазарджик шәһәренең атамасы төрекчә базарлык, ягъни базар урыны дигән сүздән. Татарларда якшәмбе көн базар көн дип йөртелгән, шимбәне базар алды дип йөрткәннәр. 19нчы гасыр урталарында Казан шәһәрендә атнасына 3 көн базар эшләгән: дүшәмбе, чәршәмбе һәм җомга көннәрендә. Базар мәйданнары да 3 булган һәм барысы да Бауман районы чикләрендә урнашкан. Алар Пшән базары, Балык базары һәм Ипи базары дип аталган. Бистә борынгы телдә шәһәр балигы Арбат дигәнне аңлата. Бистә сүзенең килеп чыгышын русча место сүзе белән бәйлиләр. Каюм Насырый язып алган бер риваяттә, имештер татарлар торыр җир сорап Иван патшага мөрәҗәгать иткәч, патша аларга место күрсәткән һәм бистә сүзе шуннан тамыр җибәргән. Гарәпчә, татарча, русча алынмалар сүзлегендә фарсы теленнән кергән һәм ябык, ябылган, нәрсәгә булса да бәйләнгән мәгънәсенә ия бәстә сүзе очрый. Фарсыча бәст сүзе киртәләнгән урын, чит сәүдәгәр яши торган урын дигәнне белдерә икән. Казан ханлыгы яулап алынгач, татарларга Казанда шәһәрдән читтә, булак артында гына яшәргә рөхсәт ителә. 1684 елга кадәр татар бистәсе шәһәрдән казык киртә белән аерылган була әле. Бу да шундук фарсыча бәст сүзен киртәләнгән урын дигәнне хәтердә торгыза. Иске татар телендә бистә сәүдәгәр, сатучы дигәнне дә аңлаткан. Рифгат Әхмәтьянов татар һәм башкорт телләрендәге тел бистәсе һәм җыр бистәсе кебек гыйбарәләр шуннан килеп чыккан дип исәпли. Тел бистәсе сүзен әйткән, җыр бистәсе җыр сүзгән. Ат чабышын аңлаткан гомум төрки сүз бәйге. Ярыш, көрәш, көч сынашу, бәйрәм итү, бүләк мәгънәсендә кулланыла. Бу төшенчә Сабан туе ярышларын һәм җиңүчеләргә бирелә торган бүләкне дә аңлата. Элек бәйрәмнәрдә шагыйрьләр шигырь әйтешеп үзара ярыша торган булганнар. Коръән хафизлар бәйгесе бүген дә үткәрелә. 22нче елларда авылның 100 еллыгын бәйгеләп уздырдылар дип әйткәндә, мәсәлән, ат чабыштыру дигән мәгънәдә бәйгеләү сүзе дә кулланыла. Бүген еш кына бәйге сүзен конкурс дигәнне татарча әйтер өчен куллануга юлыга алабыз. Әмма бу очракта бәйге сүзенең күбрәк ярыш, көрәш мәгънәсендә килүен истә тотырга кирәк. Бабай. Рифгат Әхмәтьянов әлеге сүз скиф телләреннән алынган дигән фикер әйтә. Һәм шуннан да борынгы мәҗүси скифларда Папай исемле күк һәм яшен алласы булган. Башкорт диалектында әтинең әтисен якын бабай, әнинең әтисен ерак бабай диләр икән. Русларда бабай төнлә йөри торган явыз рух. Ул төнлә урманнардан килеп, тәрәзә янында сагалап тора. Бала елаганын, тавышланганын, кирләнгәнен ишетсә, тәрәзә кага башлый, тавыш кубара. Бу бездә баланы бүкәй килә дип куркыту шикеллерәк. Сүз уңаеннан татарларда күкри бабай яки гөлдери бабай дигән мифик зат белән куркыту бар. Ул күк күкрәтеп, яшен яшнәтеп килә дә, әниләрен тыңламаган тәрбиясез балаларны сугып китә имеш. Йөрмәгүгә булыт юк булыр. Ягъни ялкауга болыт йөк булыр дигән борынгы төркиләр. Болыт үзе гомум төрки сүз. Аны болгану сүзе белән бер тамырдан дип исәплиләр. Себер татарлары сөйләшендә аяклы болыт дигән сүз бар. Ул тиз генә явып үтә торган болыт. Минзәлә якларында күктән нечкә һәм озынча ак болытлар барлыкка килсә, көн тамырлана диләр. Әбигиев дисәң, татарча реалистик әдәбиятка нигез салучы диләр.
Заһир Бигиев 1870 елда Ростов-Дон шәһәрендә туа. 16-17 яшьләрендә үк инде ул «Өлүф» яки «Гүзәл кыз Хәдичә» детектив романын яза. Шул әсәрне бастыру нияте белән Казанга килә. 1890 елда «Зур гөнаһлар» романын бастырып чыгара. 1891 елда яңадан Ростов-Донга кайта. Анда мулла булып эшли, «Катилә», «Мөртәт» романнарын яза. Ләкин алар кулъязма хәлендә калалар, басылып чыкмыйлар. 1893 елда әдип Урта Азиядә сәяхәттә була. Юлда күргәннәренә нигезләнеп, «Мәвара ан-Нәһрдә сәяхәт» дигән әдәби публицистик әсәрен яза. Заһир Бигиевның детектив әсәрләрендәге буталчыклар, кайбер каһарманнарның кансызлыгы укучыда кызыксыну уяткан булса, әдипнең үз үлеме чын детективтагыча аптырашта калдырды. Аның үлеменең чын сәбәпләре бүгенге көнгәчә тәгаен ачыкланмаган булып кала бирә. Заһир Бигиев әсәрләре дөньяга чыккан елларында ук татар әдәбиятында яңа күренеш дип бәяләнәләр һәм алар шул яңалыкны дулкынландыру өчен әле дә саклый. Бүген укырга тәкъдим ителәсе китап Заһир Бигиевның «Меңнәр» яки «Гүзәл кыз Хәдичә» детектив романы. Бу әсәргә 100 елдан артык, әмма ул бүген дә укучылар өчен бик кызыклы. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбыз Адлер Тимергалин төзегән «Миллият» сүзлегенә нигезләнеп әзерләнде. Ә мин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашып торам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.